Merhabalar muhterem millettaşlar, dostlar, tuğanlar. Kemit şevitli yaratıp karauşı, kütüp alışı, uyum külkü, yumur yaratışı tamaşaçılarımız. Tataristan'da bir kupkuna rayon üzegi var. Her birisinin üzine ting bir motor bizegi var deyler bizde. Şunanda her rayon üzerinin işlegen eybirleri bilen cemaat maktana, dan tuta. Ana bualar şekeri bilen maktana, elmet koraltını bilen maktana, şistay sagatı bilen ayında kukmaralar. Kukmaralar mı cemaat? Bugünkü konaklarımız alar gizitikleri bilen, tabaları bilen, hem talantları bilen dan tuta. Wait. Hürmetli dostlar, bugün bizde Kopka tübünde Kemicevit'te konakta Kukmaradan kelgen talantlı jigitler hem kızlar alkışlap karşılarga hazırlarınız. Hem birinci konağımız mügalim, usta garmuncu, Resey Federasyası'nın at kazangan Magarif Atlişliği Damir Rafikov. Koşu valla satıp kolla poyuzlarını kukmara, poyuzlar yırağaysa da yırağaymasınlara. Kukmara kukmara yırağaymasınlara, sağınırsın sargayırsın şiklerine gidip para. Kukmara kukmara yırağaymasınlara, sağınırsın sargayırsın iş bir şey hazırlap paraya. Damir Rafikov, bana ben aytgan jigit şusu. Damir, Kemicevit'te Kopka tübünde көрüşübüzge şiksiz şatmız. Birge okudık, kupni kürdük, kupni kişirdik, jırdağı kebek yürüzen. Şulay beyt, şuna bir Allah'a şükür. Ne bugün jırlıyız, biyimiz, motor etip yol etemiz. Karmın onu oynar hazırlayın gelmez. Nedir çıkaşak, konağımızı şakıramız. Güzel, kim bulur mı kanım? Bu hanım mı? Bu hanım Kukmara tübeginin, Kukmara rayonunun en usta uyuşturucu, en usta medeniyet hizmetkeri, jırga, munga, aşık hem kupni ömürün medeniyetke bağışlagan hanım. Alkışlap, hürmetli başlaşlar, şakıramız. Olda bulsa Tataristan'ın at kazangan medeniyet hizmetkeri hem Resey Federasyası'nın bir kupkine konkurslar laureatı, festivaller laureatı Remziye Kısayınova. Allah'a gelip girsem mında iken menetemi, Hoca görgen kişi iken minem kebek iske javit. Vay bir haliniz var işte. Bir hal kulağı. Elhamdülillah. Yana bulmasak da Allah'a şükür elimizde ispisayt iterge irte. Yok. Remziye hanım, var mı takım bir kuplet? Cevap etip. Malay, haman şol iski cevap. Rızbit. Eyde bir tokmak ki oynat cevitke. Orkığı yoktan şıkkan şokta düşüp kaldı şabatam. Eyde birini jırla eli tavışını yoratam. Eyde birini jırla eli tavışını yoratam. Rahmat. Rahmat, Remziye hanım, yüreğine ettim. Elimin jırlasılar alda. Mene sizin tavuşlu iştesi kildi. Şuna göre takın jırlatasım kildi. Rahmat. Kunak. Remziye Kısayınova, bana nindi talantlı bizim hanımlar. Oylarga oturayım miken? Yok, bunda oturma, elimde oturası var, Allah saklasın, bana bunda oturtayım el özün. Mene şu şurunga kızıkkan edin. Şurada oturtamız, oturga yirterek, eli kunakların şakırası var iken, kudagıy. Kimler var bugün? Kukmaralar. Bizden Kukmara tübeginden kelgen, seletli, öz işlerine birilgen usta yigitlerimizni, kızlarımızını alıp geldik bugün. Indi köp yıllardan beri zor Kukmara medeniyet yurtunda sangat yetekçi bulup işlevşi. Mene degen tamadda nefis süs ustası Emir Halevi'ni şakıramız. Emir Halevi! Ha! Hoppa! Hop! Emir! Hayrat Allah'a şükür. No, seni Kemicevit'te kurubuzga şiksiz şatmız. Remziye hanım makta bitirir almayı seni. Ol tamada
ул алып барушы, ул алып кайтушы, ул жыршы, ул биючы. Әлі ятып та калучы. Но биреп тә караган талант бер кешегә шул кадәр өйеп биргән бит. Сине дә бәхетле кеше юк бишне. Но Keyifler? Әйбәт, Аллага шөкер. Капкатыбында бүген кыздырабыз. Кыздырабыз. Ярар. Менә сездән тора инде егетләр, чөнки кукмаралар алар сыната торган халыкны уңган, булган, җырлый, би, бөтенесендә эшли белә торган егетләр. Һәр нәрсәдән вүгеде таба торган халык кукмара. Менә шулай булган. Һәр заманасы шундай. Бер мәзәктәге шикелле Җәвит. Маймыл суга шап ташып, суга чыбык белән сугып утыра икән. Крокодил йөзеп килә дә сорый: "Нишләп син көн саен суга чыбык белән шапылтатып утырасың?" Бер сум бир, әйтәм дигән тегесе. Ну беләсе килә бит инде, бер сумны биргән. Маймыл әйтә икән: "Менә мин суны түбән таба куып утырам." Ой, Аллам, жүләр икәнсең. Син кумасаң да түбән таба ага бит инде ул су ди икән крокодил. Жүләрме, түгелме көнгә 3 тәңкә кирип тора диде. Менә Рәмзия ханым бер балыкчыда утыра икән бит. Кармакны сала, икенче кармага артта кирпич бәйләнгән икән. Берәү китеп бара икән дә, карал нишләп аның кармагы инде яра суга салынган, ансын аңлый, ул кирпич бәйләнгән нәрсәгә соң. Әйтәм, 1000 тәңкә биргән, нәрсәгә дигәч, менә дип әйтә ди, елгага салынган кармакка бер балык тәләкмәде, бу кирпичкә инде 10нчы кешеләргә дип әйтә ди. Менә шулай. Менә бит ул. Шакырып. Ай, рәхмәт. Рәмзия ханым киләле монда, моннан ерактан якынрак күренә. Ана, кемнәр килә анда? Булар бөтенесе дә ошашканнар. Булармы Җәвит? Безнең Кукмара районында урман эшенә генә кирип, агачлар кучаклап кына утыра торган Тырыш дигән бер иң тырыш кешеләр яши торган авыл бар. Шул авылда бер туган Хәлиуллиналар үсте. Җырга оста, гармунга оста, моңга оста, эшкә оста хезмәт алдынгылары. Бер туган Хәлиуллиналарны кунак итеп алып килдек бүген сезгә. Кайда булдым икән алар кыш чагында? Тирә, Гөлсөяр, Вәсилә, әйдәгез чакырабыз үзләрен. Әйдәгез әле кызлар! Хәлиуллиналар! Хәлиуллиналар! Бер туганнар. Әле бундый хәлне булганы юк иде. Хәлиуллиналар! Эх, малай, сыңылары да биталарны кішә түгел. Шабанлар әйнеде. Бигі шабанлар. Илдерге бұтар. Alkışlasıgına gelip tura. Sizni kapkatımında körübüzge şeksiz şat, birbirinize şul kadar uşağansız. İrleriniz bu taştırgalaştırmay mı? Yok mu? Hürmet amaçlar, benim yüzümde birinci tapkır körem, isimlerin sorayım әлі, sizin isminiz düşük. Gülsüyer, Yesire, Vesile. Yerimiz dıray, jir şarın uray. Yerimiz dıray, jir şarın uray. Esilesi kerimesi barda elimi saray. Kızlar, Remziye'ye gitip duram, men aytam, men jigit şaqta koyda buldunuz ekene. Turu kilmegen men. Mena şunday batır, rahmat, yeme. Bek tur rahmat. Rahmet edin orunlarınızga. Siz bunda. Ortaga. Şunda oturup turguz, yeme. Әлі bizden qonaqlar var mı, Remziye hanım? Әйе, biz хәзер бирегә чакырасы кунагыбыз шулай ук бик үзенчәлекле шәхес. Yok, bunda siz bütününüz de özünçelikli.
Qarab turishqa o'zinchaliksiz. Ул бигрәк тә үзенчәлекле әле. Нишләп? Чөнки аның бихисап күп җырларын безнең татар эстрадасының бөтен артистлары да яратып җырлый. Аңладым, хөрмәтле тамашачылар, сез дә искә алгансыздыр, кем икәнен. Кукмарада яши ул. Казанда да түгел, Уфада да түгел, Кукмарада. Менә мондый талантлы егетләр. Әйт. Үзебезнең Кукмарабызның талантлы композиторы, данлыклы Баламишкин ансамбленең җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Илгиз Зарипов. Сандугачлы бер иртәдә эшләр беткән арада, кошлар җырын тыңларга дип килегез Кукмарага. Килегез Кукмарада, бар сагышлары тарала, сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Килегез Кукмарада, бар сагышлары тарала, сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Килегез Камил Җавиткә, күресез Илгизне, популяр композиторны Илгиз. Минем сине беренче тапкыр күрүм. Иш ялган түгел, үзең дә беләсең. Шулай без инде салам дип кенә күрешкән бар, әмма ләкин менә булай якыннан беренче тапкыр күрешүм. Шул кадәр күрәсем килеп йөрде. Көннәшәдер башка җырчылардан. Нишләп мине әйтәм баларга гына бирәсең? Нишләп безгә мине әйтәм бер матур җыр язып бирмәй икән дип. Булай, мин сезгә бер елны Кукмарада очрашкач, Җавит әфәнде сезгә җыр кирәк түгелме дигәч, Илгиз дус, мин Зөлфия шигырь язам, минки язам, Зөлфия шигырь яза дидегез дә куйдыгыз. Килешенчә булгандыр. Мин шигырь язам, Зөлфия ки яза дигәнмендер. Дөрес шул. Юк, икебез дә шигырь дә кидә менә шундый. Яра, пенсияны аны юкка бирмәләр. Шуңа күрә инде ярамайса балачар. Ул сүзләр булмаган дип уйла. Ярар. Һәм бүгеннән башлап, син шушы Камил Җавиттән кайткач, Алла биргәнсә иң матур җырларының берсе Җавит һәм Зөлфиягә дип әзерләп язып куясың. Килештек, хөрмәтле тамашачылар, кул бирде. Аса, все. Әгәр дә булмаса, матри. Отырырат. Илгиз Зарипов. Утыр. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, беләсез кем калган? Шакырым әле үзем. Рәмзия ханым, рөхсәтме? Рөхсәт. Чөнки Татарстанда мәдәният өлкәсендә мәдәният бүлеге мөдире булып иң узак эшләгән кешеләрнең берсе, ул да булса бар тик Кукмарада. Аны бөтен артист белә, аны бөтен артист ярата, чөнки ул кунак итә белә, ул каршы ала белә, узата белә. Һәм ул да булса, җәмәгать, Рамил Бариевич. Менә үзе чакырганы, уйла, гармонны. Hürmetli Nuriyev, men indi sizni familiyagızda Ridolf Nuriyev bulmasang da biyi bilesin deyip biyte şakırgani bulmadı bu kuşşeleşler ko'tarib kelgan ekan. Zor etip rahmetler, bulak ol belekey bulsa da bulak, zor bulsa da bulak, diye de bulak, kime de bulak. Indi Kukmaralarga işlerinde oңuшлар tilimiz. Ramil Barovich, sangat gürlüğü, medeniyet bir urunda to'xtab turmay, Kukmarada bigrekler, şuna göre de ele anda sizin tarzı klubdan indi işaralar ötüp var ahira. Rayonda var. Rayonda var. Şuşu halklar dusığı yılı, tuğan tiller yılı oңайından bizde kireşinler oylığı var. Bizde köp millet rayonu mu? Bu oylıkta kireşinler kult medeniyetleri oylığı var. Şuna göre işimiz bir köp. Siz көңіл yol etiniz. Bizim indi rayonumuzun milletteşlerden en maturların, en asıllarını alıp geldik. Öyle tağın şehirler. Min kaytayım. Rahmet. Bar işinde bol. Rahmet. İsen sağ işlerge yazsın. Hürmetli dostlar. Ramil var sizge zor etim rahmet. Barğız. Bar. Allah'a şükür gitti. Bulayda urun yok ya. Kapkatı be. Indi Kukmara, mana sizden gibi Tırış avulundan da serdik başlarga, serdiklerge de eytip de turası yok. Kapkatının nerse ekenen, şolay beyt, yaş şaklar, көңілді şaklar, kapkatında ötken ömürler, ha? Ramzia hanım, kızık momentlar, bila şunu iske düşürüp ötüyeli. Var mı? Avul. Munda alıp gelgen bor kişinin de kızık momentlары бар инде. Бар mı? Hem bugün bizim Kapkatыбындагы нәрселерге дип әзерлеп алып келген мәзәк. Һәммәсендә дә бар Җавит. Силәсендер әле. İgizeklerden başlayık hali. Üç bir tuğandan başlayık hali. Üç bir tuğan, rakip etinize kızlar bile şul kadar sizden başlayısın ki. Kızlarını olar üçün Ilgiz Çilim deyip geldi.
İlgizmi? Kızlar jırlarlar deydi, men söyleyeyim deydi. Men hali İlgizni jırlatırgına isabi. İlgiz. Yok, o söyledi. Mezak senden. Давай. Uyalma, tartınma. Şuna göre kızlar arasında oturasın. Tege bir öyle iken beyt. Mina sizin ailenin baylığı kızık sandırmay. Mine men sizin kızınızga uylanırga tileyim. Aha. En mühimi uylanu. Qaysısına? Üçüsünün birisi de yarıydı beyten. Qaysı da yarıydı. Şuna göre Luboy. Eyde. Mezak senden. Bu bulgan xaridi Cavit efendi mana yazgı hozir mana shashu vaqtlari yetdi bet. Bu temaga qog'ilishdi. Endi mana shashu vaqtida bizning avulga kelib ko'rshi To'yinbosh avulidan Prezidentar kolxozi. Bizning avulda Zo'r Ko'plar avulida endi bek usta temirchilar Rahimulloh bey bilan meni Hamat abi Danlıklı reisler. Danlıklı temirchilar. Temirchilar. Bular temirdan kishi yasaylar. Prezidentar kela yigitlar qutqarig'iz shashkishning bir detali otildi, bir yerdan topib bo'lmay, srochni kerak yozning bir kuni yilni to'ydiradigan aytim bor deb yigitlar davay пожалуйста degash Hamat abi bilan Rahimulloh bey bütün ishlarini tashlab tutunalar shu obziga shu detalni ishlarga. Mana o'zimiz olib kelib beramiz deylar. Abitdan so'ng ishlab bitiradilar, abitdan so'ng kechga yaqtab ketadilar endi. Soat 3-4 yarasi bo'ldi ekan. To'yinbosh avuli Zo'r Ko'pmaradan 3 kilometr bas o'shag'ina chiqalar da kelib yetadilar. Prezidentarga topshiralar, o'rnashtiradilar. Prezidentarning ko'ngli bo'la, yigitlar balatsi oqchasin bera, ko'p so'raylar. Ham endi ko'ngli bo'lib, mana sizga ko'chtanashga bir takadi bir soriq beradilar endi. Bular endi mototsikl bilan kelganlar, ro'lkali mototsiklga soriqni solalar dag'in, aybatlab baylab qo'yib, sidinaga o'tirtib, taga yatmasi bor ekan qo'shinning. Yatmasini qoplab, baylab, soriqni o'tirtib qaytib ketadilar. Po puti endi oqsha bor, soriq bor, kibisga kirib magarish olalar. Magarishga deb kirib ketadilar endi. Hozir Hamat abi kirganda furashkasini soladi, soriqni boshida kiyifda, tüpşüğünü alıp ağzına kaptıra, kibisga kirib ketadi. Rahimulloh bilan soriq mototsiklda qoladi. Shunda ikki abi kibitdan chiqib keladi. Bir sayta optirab qoladi. Astag'firulloh g'amila. Bizning ovozda bunday qo'rqinish ko'ngilsiz kishi yo'q edi. Bu qo'y savolni kim ekan? Astag'firulloh deb optirashib qarab qolganlar. Bekzor Ahmad, yoz yeti, Ilgiz, yoz yeti. Tege birovda aytay ekan beyt. Bir yigitga, qarali, agarda sening xotiningning anisi, ya'ni masalan, cho'shsin senga bolaqayim deb indashay ekan, demak yoz yeti. Yer qozisi bor. Kiyov deb indashmay ol vaqtda deb aytadi. Shuna ko'ra, shulay bit Ilgiz. Tege yoz degandan, shashu degandan kolxoz raisi jig'anda, tak yigitlar, agronom, onda mexanik, tag'in bir mexanizator, barig'iz bosularni qarab qaytig'iz, tekshirib qaytig'iz, shashirga yaraymi ekan, jilindimi ekan. Shulay bit endi, avulda bit har vaqtdagi shulay, kolxoz kishilari bilan endi. Notagilar borganlar, bosuda yuriylar ekan, teginde bulay etib yerini tutib qaraylar, tegilay yetib tutib qaraylar. Hozir tegindan bir shuvosh iri ketib bor ekan, shuvosh mujiga. Nisha berasiz? Buna qaraymiz hali, prezidental qo'yib chiqardi, bosularni qarab qaytig'iz, shasharga hazirmi ekan? Mana solqinda kibik endi, qo'l bilan da tutib qaradik endi. Yigitlar, ana bit bizda bulay tekshiralar deb aytadi, tegi shuvosh mujiga. Nishek, sholvarni solganda tursikda g'ina qolib yerga o'tirgan. Turganda yigitlar shashirga yaray. Qaytgan prezidentalga aytalar ekan endi, mana shulay bordik, bilishdik, hatto mana deb aytadi, bir shuvosh iri uchradi. Ol mana shulay aytib, orti bilan yerga o'tirib qaradi, shashirga yaray deb aytdi. Tege prezidental qarab turganda, ishingizning da boshi bir shuvosh irining ortida da turmay ekan deb aytadi. İşlemi şul kadar da deb aytdi. Shuna ko'ra, do'stlar, tag'in bormi komitlar, tag'in bormi vazaklar? Bütün şun ilgi söylemi bitin. Şevit bana bizning nafis söz ustasi Amir Halaviga söz berib olayıq. Amir. Tamada deb aytgach, o'xsha yaratamiz bit endi. Kerakli yerda aytib bo'ling. O'xsha seni yaratamsan. U da meni yaratan işte. Yaratalar. Ha shulay o'zimizning tanilgan endi shoirimiz, Ko'kmara shoiri endi u, o'zishdan shoir Haris Mustafin bir she'r yozib bergan menga. O'xsha degan. O'xshasizlikdan intikkash, sharaqa olmag'ash boshqa, oq soya sop qaro uyi kildida tushdi boshqa.
Қағаз іздеп азапланғаш, бушатып шәй пашқысын, қыштыр тауық қағазында ясым рәсәй ақшасын. Америка ақшаларын ясый алмамын деймін, долларды телевизордан көргәнгенә бармыйдым. Онлық әзірәк болыр енді, 50-лік күпкә кетер, ясадым 15 сумлықны, буынға шулда жетер. Кипкәш, білінмәсін дейіп, тұрғашақ оғалап, вақлатып қайтырға малайны жібәремін юмалап. Сен сауғына қайтырма, ұтырамын ұт етіп. 1 сағат өттімі юқмы, малай қайтты вақлатып. Вақлатушы базардағы мыйықлы бір әрмәнді. Бір сөзсіз 15 сумлықны вақлатқанда жібергенді. Қая ұлым, қариқ десем, тіллерден қалдым көріп. 1 жиделік, 1 сегізлік, біріп жіберген жолик. Ике көрші гіл шиқалашып яшилер екен. Бір-бірсі саталар енді. Бір күнні қайтқан, қадыр ириде шалбарын салаватқан, зарплаты кіседе, шалбар кісесінде, қатыны шалбарын ирінің оқшасы білен бірге тұндырған, машина, кіржу машинасына, шунда теге иринде акчалар коя дигәч, әллә мин шалбар кесәсен тикшереп тормам, жудым. Нишләсен ди? Теге безкән бишара ир фатирның бер стенасыннан икенче стенасына бау такканда теге акчаларны киптергә куйган. Бер заман хәзер күршесе кергән, хәл белешергә акчаларны күргәч коян. Кешегә әйтмә, станогы бар. Менә бүген ясадым, киптергә куйдым. Шап теге мужик чыгып киткән. Бер ярты сәгатьтән участковый bir-iki milisiyalarını elektirip gelip kirgenler, her sorular iken, koya aparat, akşaları bitinde bayda alınıp tıra, bauda. Tege kurşası samagon kuarga yarata iken, eleklegen. Yigitler aşulanmağız, ol mina kiptirgene kirtip koydu, aparatı kurşuna deyip eytedi. Şol vakitteki kurşı, рәхәтләнеп теге самаган аппаратын эшләтеп иде самаган кыйып яткан чагы булган. Мескен теге мужик теге ике участковыйны күргәч, участковый белән милицияләрне күргәч, остеохондроз, мандроз, поносный диагноз белән больницага алып киттеләр. Вот, акча шулай итә ул. Менә шундай. Тагын мәсәкләр. Акча дигәннән җәвит, акча бар кеше дә ярата бит инде аны. Әби белән бабай 50 ел бергә яшәгәннәр дә алтын туйда әби сорый икән, менә син үз гомереңә карт миңа бер яратам дип әйткәнең булмады. Мине бер төшеңдә булса да күргәнең булдымы соң дигәч, бабай әйтә икән моңа, мин көн саен аятел курси укып ятам, карчык ди икән. Аятел курси шайтандан саклый. Имеш инде бу бабай шуңа күрә карчыгын төшендә күрми. Карчыкның да ошуы килгәндә менә минем сиңа күрсәтмичә асраган бер төенчегем бар. Алып чыгып күрсәтим әле дип шишеп җибәрсә, анда 4 кием носки, 25 000 сум акча бар икән. Бу нинди носкиләр? Менә карт сиңа кияүгә чыкканда, минем карт әбием бик файдалы киңәш бирде. Иреңә ашуың килсә, утыр да носки бәйлә дип әйтте. Эй, бабайның күңеле булган инде. Ничә гомерләр бергә яшәп, 4 кием носки генә бәйләдеңме? Эй, карчык, рәхмәт яугыры. Моның монсын инде 25 000 сум акча соң дигәч, аның ансы карт әнә шул носкиләрне сатып тапкан акча инде. Акча һәркемгә дә кирәк. Больниц остеохондроз дигәч инде миндә больниц турында бер мәзәк. Психодиспансерда бер төркем авырулар кашу юлын кашырга ниятлиләр икән инде. Шулай атна-10 көн әзерләнәләр, тренировка ясыйлар, бик кыймалар бит инде диспансерда. Шулай ниһаят иртәгә кашабыз дигән көнне берсе шундый күңелсез хәбәр алып кайта. Дуслар, безнең кашу барып чыкмаячак. Нәрсә? Ни булган? Эй, кыйманы сүтеп атканнар. Әйбәт. Без бит инде капка төбендә утырабыз, шулай бит. Менә безнең авылда да ул гел шулай капка төбенә безнең яшь вакытта бигрәк тә. Безнең яшь чак, иң шәп чак. Безнең яшь вакытта гел менә капка төбендә утыру бар иде бит ул. Шунда бер көтү егетләр, яшь егетләр җыелышып, сөйләшеп утыралар икән, ничек өйләнергә. Шунда Гали Әхмәт абзый 80 яшы тулган. Ул да килеп утырган инде. Тегеләрне тыңлап тора икән.
Теге җегетләр инде тегене мыскыл итеп, "Ой, Гали Әхмәт абзый, әллә син дә өйләнергә уйлыйсыңмы?" дип көләләр икән. "Әйе, нишләп өйләнмим, мин дә өйләнәм әле" ди икән. Нәрсәгә соң ул сиңа 80 яшьлек вакытта инде хатын дигәч, кирәк ул, кирәк, мунча чыккач, майка кигәндә арттан тартып төшерергә кирәк. Менә үзегезнең нәрсә кирәк икәнен аңладыңызмы? Шунда таба барабыз. Һәр шуның үз зыры, үз мөмкинлеге, үз матурлыгы. Яз җиткәч, көз җиткәч, егетләр армиягә башлыйлар бит. Бездә шундый матур гадәт бар, Җавид. Армияга китүче егетләргә Ак Калфак оешмасындагы кызлар, аның туганнары, йөргән кызлары бик матур итеп, нурлы итеп кулъяулыклар чигеп бирәләр. Шушы кулъяулыкларны булгап, егетләр инде урам әйләнәләр, җырлар җырлыйлар, туган тумаша белән саубуллашалар да, шул ерак военкомат юлларына чыгып китәләр. Һәр язда, һәр көздә шулай. Ләкин бит армия хезмәте баллы-майлы түгел. Бер егеттә шулай киткәндә, 3 ай дигәндә тәмам туйган бу армия хезмәтеннән. Ничек кенә кытылырга бу афәттән ди икән. Әтигә язсам инде, әти сукраныр. Әти сукрангач, әни елар инде. Әнигә язсам, әни точно елашачак инде. Уйлап йөргәндә, егет әбисенә бандероль салырга булган. Бандероль килгән. Әби бандерольны ачып җибәрсә, тегеннән бер тимер тәгәрәп төшкән. Шунда минем малае килеп кергән бит, солдатның әтисе. Абау, әни, каян алдың? Бу бит граната ди икән. Эй, әби тегеңә, менә улым, лишне бер руки дип әйткән, әле монда запискәсе дә бар, бабушка дигән ди икән. Теге хатны ачып укып җибәрсәләр, хатта солдат булай дип язган. Әби, мин сине шундый яратам, шундый сагындым. Менә шушы тимернең быжырасын тартсаң, 3 көнгә өйгә җибәрәләр дигән. Сагыну авыр, ләкин авыррак сагынырлык кешең булмаса ди шагыйрь әйтә. Сагыну сагыш адәм баласын әнә шулай соңгы чикләргә дә җиткерә торгандыр. Җавид, мин инде заманында укытучы булып эшләгән кеше. Татар теле укыттым. Шуңа күрә минем инде балалар турында бер-ике әйбер сөйлисе килә дигәнем, монда күпкә китә инде, берсен генә сөйлим әле. Бер бала мәктәптән кайтканда, әти әнисенә әйтә икән: "Ой, әти, безнең мәктәптә балаларның әшәкелеген күрсәң, мәктәптәге тактага нинди генә ятсыз сүзләр язмыйлар" ди икән. "Әстәгъфирулла, улым, син дә язмыйсыңдыр бит" дигәч, "Юк, мин әйтеп кенә торам" дип әйтте ди. Укытучы кергәндә класска балалар, бүген Х хәрефенә башланган сүзләр әйтәбез. Бер икеле укый торган бер: "Апа, мин әйтим әле." "Юк, әле Б хәрефе өчендә тиң мәктәпкә килмәде әле" дип әйтте. Бер малай да йөгереп кайта да, инде саектан гына кичкенә бала инде. Әнисе кәбестә тузлап ята икән. Йөгереп кайта да, "Кәбестәне ник тузлыйсың? Әйт әле, әнекәем. Тәмле булсын, бузылмасын" дип тузыйм да бекәем. "Алай булгач, әнекәем, сиңа бер сүз әйтимме? Бузылгалап куя дисең, тузлап куйык әтине" дип әйтте ди. Между кәбестә иң яхшы ризыкларның берсе. Аны кунаклар алдына күпме генә куйсаң да, аша бетерсәләр дә ачу килми. Ташласаң да шал китте гөлшә керә. Менә дистанционный уку булды бит хәзер. Укыттыгызмы шулай? Юк, мин укытучы түгел инде, пенсионер. Пенсиядә менә әйтмәсең. Теге дистанционный укуга күчкәч, теге бер балада bütün укытучыларны блокировать итеп куйган дип шуңа күрә. Андый хәл булмадымы сездә дип кенә сорамакчы. Тагын бармы мәзәкләр? Мәктәп дигәннән бер хатын кунакка барырга җыена икән. Ирене әйткән: "Менә баланы калдырам сиңа ышанып. Иртә белән юындыр, киендер, вакытында урнаштыр" ди икән. Ир шулай эшләгән, уяткан, юындырган, киендергән дә бакчага алып киткән. Бакчага барсалар, тегендә тәрбиячеләр: "Абый, бу бала безнең бакчаныкы түгел" дийләр икән. Шуннан инде ир аптыраган, икенче бакчага алып киткән. Онда да тәрбиячеләр кире барганнар: "Юк, абый, бу бала безнең бакчаныкы түгел." Өченче бакчага алып киткән, онда да бу баланы безнеке түгел дигәннәр. Хәзер инде ир аптырап, автобуска утырган да кайтыр юлга чыккан. Автобуста барганда тәмам йокысыннан уянып киткән теге малай: "Әтей, тагын бер бакча эзләп барсак, мин точно беренче дәрескә соңга калам" дигән. Вәлинең бөтен менә шундый планы була, бөтен планнары шелпрәмә килә теге ул. Квартиралы булам дип хыялланып биргән була инде.
Нишен җимерле, чөнки әбисе белән бабасына ковидка каршы вакцина казаталар. План җимерле. Авыртмаячак әбиләр, вакцина казаткан. Кайда көләргә икән дип тора. Бер-берен хатынның үпкәләшкән чаклары. Сөйләшмиләр арада ире сәлам хатлары. Бер көн ире хатынына булай дип язып куйган. Иртүк барасы җир бар, уятнак 5тә дигән. Иртүк торып хатыны хат язган ди иренә. Иртәнге 5 күптән булды, бар барасы җиреңә дигән. Шигырь белән генә җавап биреп утыра. Биреп сөйләгәнем дә бар. Хәзер бит балалар бакчасына урнаштыру проблема бит инде. Шалтыраталар икән бит. Алло, исәнмесез? Бу Галаветдиновлар фатирымы? Әйе, сезнең кызыгызның балалар бакчасына чираты җитте. Рәхмәт, кичәкегә чыкты инде дип әйтәләр. Балалар күңелле, балалар рәхәт, балалар булсыннар алар. Шулай бит. Менә Тырыш авылыннан әле шундый матур гаиләне кайчан күрергә. Тырыш авылы таныш авыл безгә, чөнки анда безнең талантлы егетләр дә бар. Әле әйтеп кенә бетермим. Кемнәр икәнен. Сезнең укучыгыз? Сезнең укытучымы? Сезнең укытучымы? Мин балалар бакчасында. Ну барыбер тәрбияче инде, барыбер укытучы. О, Педагоглар. ирләрегез нинди профессия кешеләре? Төрлечә. Укытучылар. Укыта барып качканнары да бар инде. Юк, качканы ничек буласың шуны сөйләгән. Яра. Һәр кемнең үз профессиясе. Менә бездә көләләр иде, артист кына дип. Шулай бит. Шуңа күрә Аллага шөкер. Бармы тагын? Менә Дамирдан мәзәк сөйләтәсе килә. Дамир кызык сөйли. Мыек астынан гына елмайып, Тагын бер сөйләдем бит инде. Василия сөйләмәде бит әле, Василия. Беләсең, ул бит мәзәкне сөйләп бисәң генә кызык ул инде. Бер мәзәк бар инде, белмим, көләрсез микән юк. Без көлә башладык инде. Ул бүсе башта көлеп куя. Бер авылда шулай Сәлимә карчык бик картайган. Һәмин шәһәрдән шакыртып кайтарган инде малай белән киленне. Алар тоже пенсияга чыкканнар инде. Кайтканнарда булар инде Сәлимә әбинең җыйган әйберләрен мушкин сайын мунча ягалар дагын яндыралар икән, мунча ягалар да яндыралар икән. И авыл сасып биткән хәзер исенә анда резина да калмаган, бер дә калмаган, бер көнне күршесе кергән диек. Ирен әйтә ди. Карале Сәмигулла бүген Сәлимәнең үзендә тыктылар ахыры. Бирәк салшы чыкты. Көләсе килә. Бер авылда бер бәләкәй Сосы истегәннән мутагын фикер туды. Бер авылда бер бәләкәй генә буйлы җегетне сөйгән яры ташлаган инде. Бик ярашып биргәннәр. Бу җегет инде моны бик авыр кичергән инде. Инде гел менә шуны сөйгән ярын уйлап җырлап бирә торган булган. Сибары тик миннән яхшыракны, симә ләкин миннән түбәнне дип. Моның җыр теле бик шаян бер усал апасы булган. Инде бу җырдан туйганда апасы әйтеп куйган ди. Соң энем җаным, безнең авылда синнән дә түбән кем бар соң инде. Олтага көләсең дигәннәр бер кыз кияүгә чыгарга җыена икән. Моңа җегетләр килә иде. Барсына да инде ошамый бит инде хатын кызга инде кызларга бит инде кияү булачак кеше әтиләренә дә ошамый икән. Хәзер бойта икән. Яра менә кияүгә чыгам. Хәзер тегендә инде татар, француз, немец. Менә минем яраткан чәчәгемне белегез. Нинди чәчәк яратам? Хәзер татар килә икән, ромашкалар тотып килгән. Шушымы? Ну, әйтмим. Ну, шушы жаза ромашкаларны шу чәчәкне ашарга кирәк. Аша бетергән. Тегеннән немец килә икән, роза чәчәкләре тотып. Хәзер синдә менә теге мескен немец ашый икән. Үзе җылый, үзе көлә икән. Ник җылыйсың? Инәсе кады. Ник көләсең дигәч, француз кактус тотып килә дип әйтә. Тагын бармы? Бер ир белән хатын запас тупларга була икән. Безнең бөтен татар халкы запасы халык инде акча бирсә дә, күрше алса да инде әҗәткә керә, кредит ала әйбер алабыз бит инде. Бер капчык писуң була икән, икене алабыз. Ансы ри башлый икән, тагын алып куя башлай бит инде. Бер хатын әйтә, ирем белән икәүләп без запас тупларга булдык. Запас эшне тишмидиләр, запас водкыш алдык. Алдык сервант, телевизор, кием-келәм һәммәсен. Запасны булдык бердән тырышлык белән. Бер көн ирем эштән алып кайткан бер хатын. Төртеп күрсәтә үземә, каралы, запас хатын дип. Менә ансы булмасын. Ай, Әмир.
француз, инглиз дигәч бер мәзәк шулай искә төште. Бер мужик торговый центр буйлап бара йөргәндә бер попугай очрый икән моңа. Попугай тора. Шул попугайның ике тәпиендә ике бау бәйләнгән. Кая берсен тартып карыйм әле дип. Тартып караган бу бер тәпиендә. Инглизчә сөйләп җибәргән бит теге попугай. Ярар, бераз әйләнеп килгәндә икенче тәпиендә тартып карыйм әле. Бауын тарткан. Французча сөйләп җибәргән попугай. Каралы нинди кызык булды бит әле бу. Тагы бер урап килгән, икесен дә тартып карыйм әле дип әйтә ди. Икесен тартып җибәрү булган. Нишлисең, егасың бит инде мөртәт дип әйтә ди. Егетләр! Бер ират иптәшләренә мактана икән. Хатынга җылы якка барырга путевка алдым ди икән. Кыйбатка төште төшүен, но үзен-үзе аклады ди икән. Ничек? Шифасы тигәнме дип сораганнар инде. Юк, хатын кайтмады дип әйтә ди. Бер мактана дип, бер зарлан иптәшләренә. Менә малаем киленнәрдән уңмады дип әйтә ди. Ничек инде? Беренче киленем ташлап китте, икенчесе китми дип әйтә ди. Берәү дә әйтә икән бит. Ничек хәлләр? Әйбәт. Менә дип әйтә ди, ялга барырга акча җыйдым. Карантинга булган икән дип әйтте ди. Мин дә әйтә командировкадан берне сөйлим әле. Сине сөйләгәндә лә акча көтеп торабыз инде без. Бер ир санаторийдан ялдан кайтканда хатынын әйтә икән. Хатын синнән дә шәби юк икән дигәч, теге хатын да аптырап калмаган. Мин дә шулай үлем дип әйтте. Менә мондыйлар шул укытучылардан чыкса гына чыга инде. Нинди кызлар булар? Районыбызның Силашура һәм Пчеловод авылында мәдәният хезмәткәрләре булып эшләүче хезмәттәшләребез Светлана Тимофеева белән Лариса Александровалар булдылар. Үзебезнең крашен кызлар икән әле. Бездә крашен культурасы айлыгы бара. Шуңа күрә безнең шушы үзешчәннәребезнең бу барлык татар дөньясына крашен туганнарга бәйрәм күчтәнәче. Рәхмәт. Бек зур итеп рәхмәт. Бек матур бирделәр. Менә бит җәмәгать күпме милләт вәкилләре Кукмарада гына түгел, Аллага шөкер Татарстаныбызда да матур, хөр һәм бик дустана мөнәсәбәттә яшиләр. Моның өчен зур итеп рәхмәт. Бу сандыкта кем әйтә, шуңа бүләк. Бу сандыкта көнкүрештә кулланыла торган әйбер. Көн сайын очрашабыз ул әйбер белән. Төрле төстәгесе бар. Агы да бар, кызылы да бар, сарысы да бар, яшеле дә бар. Нәрсә? Тастымал. Тастымал, ага. Ну, якын. Ну, күбрәк ак төстәгесе куела, ак төстәгесе була. Скатерть. Ак төстә. Аш яулы. Хәтта аның ничә гасырлар иде, аны белмиләр әле. Һаманда әле галимнәр бәхәсләшә, имеш ул турда. Менә беренче ул булганмы?
Yeyse оңардан алдарақ бошқа нәрсе болған ба? Yumurka. Мен алдарақ айтсам. Көкей. Yumurka. Кім айтты бірінші? Мен. Мен айттым yumurka деп. Жоқ, сен шанасың мұсың? Шана. Yumurka екеніне. Yeşilde bulamını. Nişep bula. Буягаш. Буягаш бұла. Илгиз Зарипов, алқышлар! Но, Илгиз, сен бүгін точно yumurka ашап келгенсің. Точно келген шошалым мұнда. Рахмат. Бүләк шушы инде. Рахмат, әйбәт. Рахмат. Манам біләңіне құтыл алмайсың. Жаза! Жаза? Неше әтәбіз? Тәкмәш аттырсақ тұра алмайынды. Тараларсың. Біздің Илгизіміз инде бик көп еллар Көкмара мәдәният йортында бүтін Рәсәйне урап, үзенең милли моңнары белән милләттәшләребезне сөендереп, дәртләндереп яшәгән Баламишкин халык гармончылар ансамбле җитәкчесе ул. Бүген ул гармончылар безнең белән бергә кунакка килделәр. Һәм аларның Илгиз җитәкчелегендә әле без чыгышларын күрербез дип уйлыйбыз. Шулай котыласыз инде сез. Әлегә аңа җәза юк. Илгизнең җәзасы шул булыр инде аның. Менә битеп алабыз ал, юри. Пожалуйста. Битәбез, сатса! Рахмат! Бара туктатып булмый икән. Сен булдозер кебек, тутыр. Менә кәүдәң авыр дигәнең, әле бийми. Юк инде, шаярып кына әйтәм. Рахмат. Ул гәүдәлек җиңелрәк була ул. Ватылмадымы? Юк, әйбәт. Әйбәтме? Ярар. Sözlerimi bitmez sözlerimi ağlar. Hatta yazıp sözlerimi bitmez sözlerimi ağlar. Oynar civerler monana kızlar yılgan jüre. Oynar civerler monana kızlar yılgan jüre. Kilerine ügerişini görürler. Şuşu ağıl kilerine ügerişini görürler. Kızlar zoruydu bırakman. Alkışlar sizge. Yine tamaşaçılardan şapkatı bıtıratırgan. Nindi talantlı gayle. Jırlı gayle. Varsı da oynuyorlar. Takmaklar. Assa ayttıramiz. Қолыңдағы есігіңнің исімнәрі Зүлфия, жырламаған күннәрің жоқ Зүлфия дия. Жырламаған күннәрің жоқ Зүлфия дия. Үйге қойтқыш Зүлфияға матур күйлер күйлерсің. Бик көп болып Көкмаралар келгені езілерсің. Бик көп болып Көкмаралар келгені Келер Алларыңызда. Ол көрейді бұлайда. Бұрма болып ятта Көкмараның юллары. Қор үреді шуңа күрә итек киіп болмады. Қор үреді шуңа күрә итек киіп болмады. Ей, кем алып келмегенсіз? Қозанардан поезд келе Көкмараға жетем деп, Кәмитшеуитке келдік, біз бір жырлашып қойдық деп. Кәмитшеуитке келдік, біз бір жырлашып қойдық деп. Üçten birge üçka teger ettelermişke. Uğramığız şakır şakır gidip gittik biz kışka. Uğramığız
шоқыр келіп жеттік біз кіші. Себеріп тақыр айтып қойдық. Көкмара юлары оққар жейді 8 кесек бар. Қопқа төбінде қолмиша үйге кірер есеп бар. Қопқа төбінде қолмиша үйге кірер есеп бар. Егер солай үйге кірер есеп бар. Егер солай үйге кірер есеп бар. Сізді де сыйларға есеп бар, Аллаға шүкір, өзіңіз алып келген күштенештер білән. Рахмат Бекзар. Рахмат. Алқышласы келе, рахматның шиклері жоқ, шуңа көре барығызға да биюгіз үшін, жырығыз үшін, уйнауыңыз үшін зор итіп рахмат. Hürmetli тамашашылар, бүгінгі Кәмит Жәуитке келген, Қоқмарадан келген қонақтарымызға зор итіп рахмат айтамыз. Сау болашмаймыз, егіттер қыздар, кеттік Күршауылға! Кеттік ме? Тарт қарбын олайя кеттік Күршауылға! Келесі сұрақларға